Сюжетimiz геройы Рауя Мулла Мөхәммәтова белән без икмәк пешерүчеләр бәйгесендә танышкан идек. Гомерен туган җире белән бәйләгән гап-гади авыл хатын-кызы ул. Әңгәмәбез хатирәләр барлау, үткәннәрне искә төшерүдән башланды. Авылда яшәү көйләре элекке белән чагыштырганда бик нык рәхәткә чыктык. Менә бит элек без бәләкәй чакта шишмәдән сулар ташытырган көянтә белә. Утын жарып, мишкә жагып, кортайсак та, улайсак та бик әйбәт үткәрәбез инде гомерләребезне, мал-туарлар асрайбыз, бакчалар карайбыз. Менә кич инде кул эшләренә тотынабыз, инде кич кул эшләре менә бала-чагаларга башмаклар бәйләйбез, менә шундый урындык жапмалары. Мәктәпне тәмамлагач колхозда эшкә калган, 38 ел фермада савымчы булып эшләгән Рауя апа. Колхоз күтәреп биргән йортларын ире Әхнәф белән бергәләп җиткергәннәр. Парлы гомер итүләренә 43 ел булган. 2 кыз, 1 егет үстергәннәр. Мал асрыйлар, җиләк, җимеш бакчасы үстерәләр. Авылның башка хатын-кызлары белән бергә дин сабаклары алырга мәчеткә йөри. Намазга басканына сөенеп туя алмый. Әбисенең бирнәгә дип әзерләгән ашъяулык сөлгеләрен бүген дә кадерләп саклый Рауя ханым. Оныкларының, балаларының гореф-гадәтләрне, йолаларны саклап яшәүләрен тели. Менә бу шул әбекәйнең кызына әзерләгән кызыл башы тастымалы, әнкәй менә әрәм-шәрәм итмәйчә кызларыма мирас булыр дип саклаган. Менә әнкәйбез мәрхүмә инде, Аллаһның рәхмәтендә булсын. Onları менә бу безгә калган инде. Менә 2 кызым бар, 2 кызыма да шушыларны мирас иттереп калдырам. Рауя ханымны районыбызда аш-су устасы буларак беләләр. Чәк-чәк пешерергә әле дә чакыралар үзен. Авылда үтүче чаралар өчен бәлешне аңа пешертәләр. Балаларына кайткан саен 2-3 ипи пешереп җибәрә. Туганнары белән дә тыгыз аралашып яши. Авылның мәдәни тормышында актив катнаша Рауя апа. 2014 елда төзелгән мәдәният йорты авыл хатын-кызлары өчен җыелып, дөнья хәлләрен сөйләшү, хәл белешү, шәйләп, тәм-том әзерләү серләрен бүлешү урынына әверелгән. Менә шушындый матур биналарда китапханә һәм клуб белән берлектә без төрле түгәрәкләр алып барабыз. Җыелабыз өлкән апалар белән, кичәләр, бәйрәмнәр, һәр вакыт менә шулай түгәрәк өстәлләр янында үтә. Кайсыбыз бәйли, кайсыбыз шигә инде. Үзебез пешереп алып киләбез, шунда шәйләр эшләбез, бик күңелле үзгәрәбез кешеләрне олыгыш. Монда кул эшләре белән шөгыльләнсәк, атнага бер мәртәбә мәчеткә җыелып, хәрефләр өйрәнәбез, намазга басарга өйрәнәбез. Мәчетләргә, мәдәни чараларга җыелу, кулга-кул тотынып зур эшләр башкару халыкны берләштерә, бер-берсенә якынайта, дөрес юлдан тайпылмаска өйрәтә дип саный авыл хатын-кызлары. Дөньялары имин, балалар исән-сау булсын. Гөлназ Җәлилова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.